الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاه والسلام على رسوله محمد وعلى اله واصحابه اجمعين وعلى من تبعهم باحسان الى يوم الدين ثم اما بعد يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез-чиксез рәхмәте белән безләрне тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез ризыкларын биреп, тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд, сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп барып торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы җыелышкан җомгаларыбызда файдалы вәгазьләрне, файдалы гыйлемнәрне алып, шушы гыйлемнәребез белән иманнарыбызны куәтләргә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Иннәмәл муъминун аллазина иза зукира Аллаһу ваҗилат кулубухум ди. Әгәр муъмин мөселманнарга Аллаһ Тәгаләгә ышанучы, аңа гыйбадәт кылучыларга Аллаһ Тәгалә искә төшерелсә, Аллаһ Тәгалә турында, Аллаһ Тәгаләдән курык дип әйтелсә, Аллаһ Тәгаләнең Коръәненнән аятьләр укылса, аның сүзләре укылса, ничек ди, вәҗиләт кулубухум, йөрәкләре урыныннан кубып, йөрәкләре куркып куя ди. Аллаһ Тәгалә сыйфатлый мөэмин мөселманнарны, безнең калебләребездә шушылай, Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен ишеткәннән соң йөрәкләребез урыныннан кубып куркып куямы, юкмы, ансын һәрберебез үзе тикшерсен. Ваҗиләт кулубухум ва иза тулият алейхим аятуху задатхум имана. Әгәр дә инде аларга шушы аятлар, Коръән аятлары укылса, Ул вакытта, ди, аларның, ди, иманнары куәтләнеп китә, ди. Иман куәтләнгәч, инде җәмәгать безне шушы изге эшләргә, изге гамәлләнергә этәрә һәм илһамландыра. Ягъни без иманнарыбызны куәтләр өчен Коръән сүзләрен Ахирәт хәлләрен белергә, Коръән сүзләрен ишетергә, ахирәт хәлләрен белергә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сүзләрен тыңларга тиешлебез. Чөнки ул безнең юлбашчыбыз. Чөнки ул без күрмәгәнне күрде дөньяда вакытта. Һәм без ишетмәгәнне ишетте дөньяда вакытта. Һәм без белмәгәнне белде инде дөньяда вакытта. Әбу Зәр әл-Гыйфари радиаллаһу анһу риваять кыла. Инни ара ма ла таравна дип әйтте. Бу хәдисне җәмәгать имам Әт-Тирмизи китерә. Мин сез күрмәгәнне күрәм дип әйтте. Мин сез күрмәгәнне күрәм. Вә әсмәгу мә лә тәсмәгун, һәм сез ишетмәгәнне ишетәм. Аллаһ Тәгалә күрсәтә пәйгамбәребезгә җәннәтне, җәһәннәмне, андагы булган хәлләрне, ишетә кабер газапларын, кабердәге сорауларны, йөзләре үзгәреп китә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең башкалар ишетмәгән вакытта. Һәм әйтә, Аттатис-сәмәу. Җәмәгать бу мөрәҗәгать итә халыкка. Күкләр шыгырдады, ди, авырлыктан. Шундый авыр, күкләр авыр. Ни белән авырланган? Вә хукка ләһә ән таитта, ди. Хәтта анарга аның хакы да бар, ди, шыгырдарга, ди. Ягъни ыңгырашырга, тавышланырга аның хакы да бар, ди. Ни өчен? Мә мин мәүди'ин илля арбаи асабиа. Дүрт бармак куерлык урын да юк күктә, ди. Илля вә фихи мәләкун сәҗидун лилләһ. Аллаһ Тәгаләгә сәҗдәгә куйганнар башларын, ди фәрештәләр. Җиде кат күкнең берсендә дә бер буш урын юк, дүрт бармак сыярлык урын да юк, дигән пәйгамбәребез, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Фәрештәләр бер туктамый сәҗдәдә торалар Аллаһ Тәгаләне мактап. Һичбер вакытта да гөнаһ эшләми торган фәрештәләр. Моны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм җиде кат күкне гизгән вакытта күрде фәрештәләрнең нинди хәлдә икәнлекләрен. Исәбе-хисабы юк шушы фәрештәләрнең. Җәбраил галәйһиссәлам күктәге Кәгъбәтулла турысында тора торган нәкъ Кәгъбәтулла өстенә, әгәр төшсә, нәкъ Кәгъбәтулла өстенә төшә торган бер мәчетне күрсәтә. Бу нәрсә дип сорадым, ди. Бу мәсҗид, күктә мәчет бар, Кәгъбәтулла шикелле Бәйтул Мәгъмур дип атала. Шушы өйгә, шушы мәчеткә көн саен гыйбадәт кылырга фәрештәләр керәләр. 70 мең көн саен. Һәм шушы фәрештәләр намаз укып чыгалар шушы мәчеттә көн саен. Бер кергәннәре икенче тапкыр бүтән бер вакытта да әйләнеп кайтмыйлар, кермиләр анда. Күпме саны фәрештәләрнең? Санын белеп буламы? Дөнья кайчан башланган да һәм кайчан бетә, көн саен 70 мең фәрештә кереп тора шушы мәчеткә гыйбадәт кылырга, намаз укырга һәм кире чыгалар. Ул чыкканнар киредән әйләнеп кайтмый бүтән бер вакытта да. Күкләр шыгырдады ди, ыңгырашты ди, хәтта авырлыктан. Валлаһи, ди аннары соң әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, нәрсә дигән сүз валлаһи? Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ди. Ләү тәгъләмуна ма әгъләму. Әгәр дә сез, ди, мин белгәнне белсәгез, ди. Ул баштан әйтте, мин ишеткәнне ишетсәгез, Мин сез ишеткән, ишетмәгәнне ишетәм, мин сез күрмәгәнне күрәм, ди. Ә монда инде хәзер, валлаһи, мин белгәнне әгәр сез белсәгез, ди, ләбәкәйтум кәсиран, ди. Күп елар идегез, ди. Җәмәгать, без күп елыйбызмы, әллә күп көләбезме? Без күбрәк көләбез, күбрәк шаяртабыз. Һәм Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, киңәш биреп әйткән, Вә лә туксир минәд-дыхк, көлүеңне арттырма, дигән. Көлүеңне арттырма. Фә иннә кәсратәд-дыхк тумитул кальб. Кальбеңне үтерә торган нәрсә, ди. Кальбеңне үтерә торган нәрсә күп көлү, дигән Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Күңелеңне үтерә, күңелеңне каплый. Ләбәкәйтум кәсиран вә лә дахиктум калилән. Һәм бик аз көләр идегез, ди. Вә мә тәләззәзтум би нисаикум аләл фуруш. Сез үзегезнең хәләл булган хатыннарыгыз белән ятмас идегез түшәкләргә, ди. Сез алардан баш тартыр идегез, ди, куркудан, әгәр сез мин белгәнне белсәгез, ди. Куркудан баш тартыр идегез, ди. Вә лә хараҗтум илә сугудәт, ачык урыннарга, юлларга, сахраларга чыгар идегез дә, ди. Һәм Аллаһ Тәгаләгә ялварып, ялварып, мине гафу ит диеп сорар идегез. Эй Раббым, мине гафу ит. Эй Раббым, мине газабыңнан сакла. Эй Раббым, мине үзеңнең рәхмәтеңә ал, җәннәтле итә күр, газабыңнан сакла, дип әйтеп, ялыныр, ялварыр идегез, дип пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Һәм моны тыңлап торган сәхабә Әбу Зәр радияллаһу анһу әйтә: Лә вәдитту мин ди шул вакытта теләдем ди киселеп, юкка чыга торган, төбе тамыр белән алынып, соңында юкка чыга торган агач булуны теләдем. Агач булуны теләдем ди. Ягъни агачлар юкка чыгалар, бөтенесе алар мәхлуклар, алар кеше шикелле ахирәт көнендә газапка дучар булмыйлар, бер нәрсә дә юк. Мин ди киселеп Ягыла торган, юкка чыга торган агач булуны теләдем, ди, шул вакытта. Ничек алар җәмәгать пәйгамбәребезнең сүзен ничек кабул иткәннәр? Калебләренә сеңдергәннәр һәм курыкканнар җәмәгать ахирәт көненнән. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан. Дөрес җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең газабына караганда рәхмәте зуррак. Аллаһ Тәгаләнең гареше бар, гареше өстендә язылган ди. Минем рәхмәтем, мәрхәмәтем ачуымны җиңәчәк дигән. Ләкин Коръәндә аят бар. Нәбби гыйбади, минем бәндәләремә хәбәр бир, мин гафу итүче дип әйтте. Әнни әнәл гафурур рахим, дөреслектә мин, дип кабатлап әйтәм, мин ди гафу итүче, рәхимле ди. Ләкин шуны да онытмасыннар, минем газабым да бик каты ди. Ни өчен җәмәгать, сахабәләр җир тетрәү турында, ахырзаман турында, кыямәт көн турында укыган вакытта хушларыннан язганнар? Ни өчен? Ни сәбәп? Иман куәтле. Җәмәгать, шушында әйтәсем килә Микаил галәйһиссәлам турында. Пәйгамбәребез бит инде Җәбраил галәйһиссәлам белән җиде кат күкләрне йөргән вакытында фәрештәләрне күрә, әйткәнемчә, һәм шушылар арасында иң зур дүрт фәрештәләр арасыннан Микаил галәйһиссәламне күреп исе киткән. Бу хадисне Имам Ибн Мәҗә риваять кыла. Узып киттем ди Микаил галәйһиссәлам янына. Алар дүрт фәрештә, Җәбраил алейһиссәлам, Исрафил алейһиссәлам, Микаил алейһиссәлам һәм без инде Газраил диябез, мәләкүл мәүт, үлем фәрештәсе. Дүртәү иң зур фәрештәләр. Шушыларның берсе Микаил алейһиссәлам, яңгыр фәрештәсе, табигать фәрештәсе. Җәбраил галәйһиссәламнән сорадым, ди, аның яныннан узып киткән вакытында, ди, нишләп ул миңа бер дә елмаймый, ди. Үлем фәрештәсе дә елмаймый, ләк, э, газап фәрештәсе, җәһәннәмдәге фәрештә, Мәлик, шулай ук елмаймый, ләкин ул Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан яратылган. Ул елмая да алмый. Ләкин Микаил алейһиссәлам андый түгел, ләкин ул елмаймый. Ни өчен елмаймый дип сорагач, Җәбраил алейһиссәлам әйтте, ди. Ма дахика Микаил мунзу хулика җәһәннәм дип әйтте. Мунду хуликатин нар. Җәһәннәмне Аллаһ Тәгалә бар иткәннән соң Микаил алейһиссәлам аны күрде дә, бүтән бер вакытта да елмаймады. Микаил алейһиссәлам гөнаһларны эшләми торган фәрештәләр арасыннан иң зур фәрештә. Җәһәннәмнең утын, җәһәннәмне күргәннән соң, ди, бер вакытта да елмаймады, ди. Бу хәдисләр сахих, җәмәгать. Без гаҗиз, көчсез булган һәм зәгыйфь булган адәм балалары шушы җәһәннәм турында ишеткәннән соң, аның катылыгы турында ишеткәннән соң, Ничек курыкмаска булдыра алабыз? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Ләү тәгъләмуна мә әгъләму, әгәр мин белгәнне сез белсәгез иде. Ләбәкәйтум кәсиран, елар идегез ди, күп елар идегез ди. Нәрсәдән? Җәһәннәм газабы турында белсәгез, елар идегез. Кабер соравы турында белсәгез, елар идегез. Госман ибн Аффан шикелле. Радияллаһу анһу. Каберләр янында елый торган булган. Хәлебезнең нинди булачагын аңлата торган иң беренче урын шул дип ишеттем пәйгамбәребездән дип, шуның өчен елыйм ди. Кыямәт көнендәге хәлләр турында, сират күпере хакында, мизан хакында әгәр дә белсәгез, күп елар идегез. Ләкин бик аз гына көләр идегез, елмаер идегез ди, көләр идегез, елмаер идегез әз генә, ләкин күп вакытта елар идегез. Менә бу җәмәгать пәйгамбәребезнең саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең безне кисәтүе ни өчен? Әгәр дә адәм баласы курыкмаса ахирәттән, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курыкмаса, иманы зәгыйфьләнә. Аллаһ Тәгалә безне куркыта да, сөендерә дә. Пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә кем диде? Бәширан вә нәзиран без сине җибәрдек ди. Бәширан шатландыручы иттереп, сөендерүче иттереп, вә нәзиран һәм кисәтүче, куркытучы итеп иңдердек, җибәрдек ди без сине ди. Җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да үзеннән куркып, газабыннан куркып, Аллаһ Тәгаләне яраткан хәлебездә, Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләренә шөкер иткән хәлләребездә гыйбадәт кылып яшәргә һәм ахирәт көннәрендә, ә ул бик якын, ахирәт көннәрендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, җәннәтләренә ирешүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Әкулу каули һаза ва әстәгъфируллаһа ва ләкум вәстәгъфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Пәйгамбәребез кояш тотылгач, кояш тотылганда укый торган намазны укый. Шул вакытта вәгазь сөйләгән вакытында әйтә, Кояш белән ай, ди, Аллаһ Тәгаләнең, ди, могҗизаларыннан, ди. Ул кемнең дә булса тууына карап яки үлүенә карап, ди, ул хәлләр булмый, ди. Ягъни күрәзәчеләр, ырым-шырымга ышанучылар, менә ниндидер бер зур вакыйга булачак дип әйтеп, Юрыйлар. Үлгәнгә күрә дә, туганга да күрә түгел, ди. Кояш белән ай тотылулар. Әгәр дә, ди, сез аны күрсәгез, ди, Аллаһны зикр итегез. Аллаһны күп искә алыгыз. Һәм шунда әйтәләр җәмәгать, Эй Аллаһның илчесе, диләр сәхабәләр. Без сине намаз укыган вакытында бераз алга таба китүеңне күрдек һәм артка таба да чигендең, дип әйтәләр. Нәрсә булды ул, без аңламадык, дип сорагач, сәхабәләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, мин алга таба киттем дә, миңа шул вакытта Аллаһ Тәгалә җәннәтне күрсәтте, ди. Менә җәмәгать, хәзергесе вакытта виртуальный дип атала шушы күзлек кияләр дә, анда сугышта йөриләр яки нидә булса бүтән уеннарда. Ягъни чын шикелле. Мондый әйберләр дә бар. Пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә күрсәтә чын мәгънәсендәге җәннәтне һәм шуның өчен җәннәтне ди күрдем дә ди. Күрдем агачны, күрдем виноград агачын, тәлгәшен күрдем. Һәм мин аны ди алырга дип ди үрелдем ди. Бер адым алга ясадым шуның өчен. Бер адымны ясадым шуның өчен алга таба. Әгәр дә мин аны ди алган булсам ди, һәм сезгә ди биргән булсам, кодрәтемнән килеп, ә ул дөньяда вакытта мөмкин түгел, сез аны ашар идегез дөнья беткенчегә хәтле. Сез аны дөнья беткенчегә хәтле ди, мә бәкыяти дөнья, дөнья беткенчегә хәтле ди ашаган булыр идегез ди. Шушы бер тәлгәш Табынга куя торган бер бер тәлгәшне күз алдына китерегез. Һәм шул вакытта, ди, җәһәннәмне күрдем. Күрсәтелде миңа җәһәннәм, шунда, ди, мин, ди, мин аның кебек куркыныч әйберне күргәнем булмаганга күрә, артка таба чигендем, ди. Бу намаз укыган вакытта, җәмәгать. Кояш тотылган вакытта ике рәкәгать намаз укыла. Шушы намаз вакытында сәхабәләр күрәләр алга таба киткәнлеген һәм артка таба киткәнлеген. Шуның хәтле курыктым, ди. Бик куркыныч күренеш. Артка таба чигендем. Һәм күрдем шунда җәһәннәм кешеләренең иң күбесе хатыннар икән. Ни өчен дип сораганнар сәхабәләр. Бикуфрихиннә ди, көферлекләре арасында, аркасында. Аллаһка көферлек кылалармыни, ышанмыйлармыни дип сорагач, юк ди. Якфурнал ашир, якфурнал ихсан. Яхшылыкның кадерен белмәгәнгә күрә ди. Ирләренең яхшылыкларын ди, гомер буе күреп тә, Алар теләгәнчә булмаган очрак, очракта берәр вакытны, бөтен яхшылыкны онытып, элеккеге рәхәт күрсәтмәдең инде бер вакытта да, синнән рәхәт күргәнем юк инде, дип әйтеп, битләрен ертучы, рәнҗетүче ди хатыннар ди. Шуның өчен ди, аларга ди шушы газап. Ирләрен рәнҗеткәнгә күрә, ирләрен мыскыллаганга күрә, рәхәт күрмәдем инде синнән, дип әйткән. Бу хәдисне җәмәгать имам Бухари һәм Муслим китерә. Менә җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең күргәннәре. Дөньяда вакытта. Әле үлмәс борын Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә пәйгамбәребез, сөекле пәйгамбәребез аша безгә ахирәт хәлләрен белгертте. Шуңа күрә, мөхтәрәм, газиз кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең сөекле бәндәләре булып, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан ерак булып яшик. Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылган вакытларыбызда, рукук, сәҗдә кылган вакытларыбызда ихластан рукук, сәҗдәгә китик. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан котылуны сорап, өмет итеп, Аллаһ Тәгаләнең үзенә мөрәҗәгать итик, Вакыйна газабаннар. Эй Раббыбыз, безне ут газабыннан сакла, дип. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ишеткәннәребезне колакларыбыз аша кертеп, калебләребезгә салса иде. Иманнарыбызны куәтләсә иде, тәкъвалыкларыбызны арттырса иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Инналлаһа ва малаикатаһу юсаллуна алан наби. Я әйюһаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслиман касира. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.